Кибет, яки парковка, 21-й микрорайында яшәүчеләр машина кую урыны юклыгын азарлана. Пандуслар юк, спорт урамындагы 9-нчы йортына инвалидлар керә алмый. Бер тобын артында. Күбрәк ғилем алырға бөтенебез ұмтылабыз. Күрү сәләтеннән мәхрүм булган һәм начар күрүчеләр ихлас үзәгендә кунакта булды. Яңалыклар программасы үз эшен дәвам итә. Студияда мин Альбина Вәлиева. Исәнмесез. Соңгы елларда шәһәребездә сәүдә үзәкләре яңгырдан соң үсеп чыккан гөмбәләр шикелле зур тизлектә үрши. 21-нче микроэндә хәтта машина кую урынын ябып, кибет төзи башладылар. Тирә-якта яшәүчеләрнең күбесе моңа каршы тора. Ни өчен? Безнең төшерү төркеме белешеп кайтты. Хәзер 21-нче микрорайонда төзү эшләре гөрли. Кемдер монда балалар бакчасы булачак дип фикер йөртсә, башкалар кибет төзеләчәк дип белдерә. Шәһәрдәшләрнең күбесе моңа каршы тора. Барлык яшәүчеләр кибет төзелешенә каршы торды, хәтта имзалар җыйды. Алар барыбер төзиләр. Киш белән монда узып булмый, тирә-як машиналар белән тулган ди шәһәрдәш. Төзелеш эшләренә рөхсәт инде бирелгән. Билгеле булганча, монда бульвар дип исемләнгән сәүдә көнкүреш хезмәт күрсәтүче объект сафка басачак. Аның тирә-ягы тиешле дәрәҗәдә төзекләндереләчәк. Биредә яшәүчеләр яңа кибет турында төрле фикер йөртә. Стоянка тоже не очень теплая. Стоянка булганда урамда шау-шу торды. Ул гел кыйынлыклар тудыра иде. Минемчә, кибет төзелә икән бик яхшы. Хәзер кибетләр бик күп. Аның урынына театр төзесеннәр иде, ди Түбән Камылар. Хәзер биредә машина кую урыны җитми. Гадәттә мондагы ишек алды автомобильләр белән тулган. Бәхеткә түләүле стоянкалар эшләп килә. Алар юл аша урнашкан. Түбән Камаларның фикере буенча машина кую урыннары санын артырга кирәк. Нәкъ ул парковкалар проблемасын хәл итергә тиеш. Дәвам итәбез Түбән Кама шәһәре һәм районында булган вакыйгаларга кыскача күзәтүне безнең хәбәрчебез әзерләде. Сезне Рушания Сибатова бирәм. 42 яшьлек Түбән Камалы 13 ел гомерен төрмәдә уздырачак. Мөмкинлекләре шикле Түбән Камалыларның сакчы, буяучы яки баш хисапчы булып эшләү мөмкинлекләре бар. Әлеге һәм башка вакыйгалар турында тулырак алдагы минутларда. Түбән Камага Дмитрий Медведев киләчәк, җитәкче 2 декабрьдә килер дип көтелә. Россиянең премьер-министры Йоршалда да булачак. Автошәһәрдә ул машиналарны утилләштерү программасы буенча җыелыш уздырачак. Билгеле булганча, аның Түбән Камага килү максаты Танека оешмасын күрү. Спорт урамының 9-нчы йортында яшәүчеләр уңайлы пандус булмауына зарлана. Анда ике рельс урынына берсе генә урнаштырылган, шуңа да физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр аннан йөри алмый икән. Йорт идарәсендә проблеманы шишәргә сүз бирделәр. Опека органнары 16 яшьлек ятим белән булган вакыйга буенча аңлатма бирделәр. Исегезгә төшерәм, егет соклы кенәгәсеннән 400 мең сум ала да туздырып бетерә. Безнең чыру төркеменә ышандырганча, белгечләр яшүсмергә ярдәм итү өчен барлык документларны җыялар. Опека органнарының шиге юк, банкта егеткә акчаны законсыз рәвештә биргәннәр. Шәһәр суды 42 яшьлек Түбән Камалыга карата хөкем карары чыгарды. Ул кеше үтерүдә гаепле дип таныла. 31 июль көнне ул пионерлар күле ярында 2 йоратка пычак белән суга. Нәтиҗәдә аларның берсе үлә. Сугыш барышын күп санлы ял итүчеләр күреп тора. Түбән Кама суды йоратны 13 елга ирегенә мәхрүм итә. Мөмкинлекләре шикле шәһәрдәшләргә эш тәкъдим иттеләр. Бүген мәшгульлек үзәгендә 140 сәламәтлеге шикле Түбән Камалы тора. Аларга үзләрен сакчы, бетончы, келәтче, буяучы, баш хисапчы, җыештыручы, диспетчер, менеджер белгечлекләрендә сынап карарга чакырдылар. Рушния Сибатова, Марсель Джураев, НТР яңалыклары. Очрашым ул табын артында үтте. Бүген ихлас рухи тернекләндерү үзәгендә елдагы ише күрү сәләтеннән мәхрүм булган һәм начар күрүчеләр җыелды. Әлеге чара инвалидлар декадасы кысаларында үткәрелде. Физик мөмкинлекләре чикләнгән шәһәрдәшләр мәчет вәкилләре белән аралашып, төрле проблемалар турында сүз алып барды. Тулырак алдагы материалда. Очрашу мол итеп әзерләнгән табын артында башланып китте. Иң беренче булып сүзне Габделкәрим хәзрәт Моратовка бирделәр. Ул күрү сәләтеннән мәхрүм булган һәм начар күрүчеләрне сәламләп чыгыш ясады. Очрашуга 40-ка якын кеше җыелды. Мәчеттән
килген укытышылар, аларға намазлар үйретелер, дұғалар, ислам дининің негізлерін үйретелер. Әйтерге керек, ихлас үзәге физик мүмкінліклері шекленген шәхардашлар білен тығыз үлімтеді тұра. Әлік береді олар үшін лагер ұйыштырылған болса, қазір қой бір сәбәплер орқасында йол үйті программысы өзгәрді. Ол бір күнлік үшірашу білен шекленді. Шара яңа идеялер, төплі фикірлер ол үшу білен өріліп борды. Бүгін біз мені сөйлештік, бір елешіп, көбірек, бір ғилім алырға бүтініміз ұмтылабыз, ғилімлері бізді арттырға түрлі елер мені. Сән иман бойынша да, фикат бойынша да, құр-әр ұқы бойынша да, мені біздің шыңды елері біз барша бізді. Ихлас күзләрін ошар күріші, екі бүтінді көрмәуші күшілеріні өбірләштіру өзәге болып тұра. Көресім шуңа, мүмкінліклері шекленген шәһәрдәшләр тоғын ұшырашырға яссын деген тілекләр белән хушлаштылар. Бүгін кемінен шылар, барғызға дауыншылар тіліп, мен Альбина Валиева, сізнің бен сау болашам. Сау, сәлемет болғыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынша, иртеге 27 ноябрь күні Түбенкамда болтлы хауа, қар яу ихтимал. Күндіз температура 4-5, түнде 7 градусқа қадар салқын болашақ. Атмосфера босымы түрі күміш бағанасының 763 мм тәшкел ете. Хауаның шаштырма шыдымылығы 82%, жел күн батыштан секундына 2 метр тезілікте.